алдында әйтәм. Сез филармония директоры. Ясагыз официаль хат Миңнехановка. Шушындый әдәбият сәнгатьне аңлый торган, әдәбият сәнгатьне күтәрә торган шундый зур президент килде республикага. Языгыз шуңа хат. Шәймиевка языгыз, Путинга языгыз. Ясагыз әле официаль рәвештә Әлфия Авзаловага, милләт кызына, татар кызына һәйкәл. Безгә ят, аның урам исемен Казанның нәкъ читендә этләр генә йөри торган җиргә бирделәр. Авзалова исемендәге урам этләр, кыр куяннары чабып йөри торган җирдә. Үзәктә таба алмыйбыз без Әлфия Авзаловага. Рәшит Вахапов фонды бар, менә Илһам абыйныкы үткәргә. Ни өчен Әлфия Авзалов фонды юк? Ник аның һәйкәле юк? Нишләп без аны зурламыйбыз? Кадим Насырович, сез официаль кеше. Бөтен халык кул куячакбыз. Авзаловага үтенеп сорыйм сездән. Бер һәйкәл булырга тиеш. Бер генә хатын-кызга. Ярар, бөтен хатын-кызга ясамасыннар инде республика. Хотя бы бер генә хатыны күтәрик инде.